Сәлем сезгә искән таң җиленнән, сәлем сезгә сабай җиреннән. Сәлем сезгә барлык дуслардан, сәлем сезгә моңнар иленнән. Хәерле көн, саба дулкыннары телевидениесын яратып караучылар. Бүген мәктәп ТВ тапшыруында без, иҗат үзәге укучылары, сезне сәламлибез. Бүген тапшыруны без Кәримов Камил Һәм Закирова Диләрә алып барабыз. Байлар сабасының нәкъ үзәгендә урнашкан балалар иҗат үзәге белән инде күпләрегез таныштыр. Әйдәгез аның үткән юлы тарихына да күз салыйк бергәләп. Саба районы балалар иҗат үзәгенең башлангычы районның пионерлар йорты тарихына барып тоташа. Пионерлар йорты 80нче еллар азагына кадәр хәзерге Саба гимназиясының бакчасында урнашкан таш бинада, соңрак Саба орта мәктәбенең теплицасының 2нче катында үз эшчәнлеген алып бара. Тимурчылык эше, колхозларга булышу, макулатура, металлолом, көл, күмер җыеп тапшыруда да пионерларның өлеше бик зур була ул елларда. Аның директоры булып Зиннурова Фаягөл Габдрахман кызы эшли. Ә инде 1992 елның 24 декабрендә Саба район администрациясе башлыгы карары нигезендә балаларны һәм яшүсмерләрне өстәмә белем алуга тарту максатыннан Байлар Сабасының Закир Юсупов урамында 32нче йортта урнашкан район башкарма комитеты бинасы балалар иҗат үзәге буларак үзгәртелә. Һәм анда башкарылган ремонт эшләреннән соң 1993 елның октябрь аенда балалар иҗат үзәге үз эшчәнлеген башлап җибәрә. Бүген иҗат үзәге ничек яши, нинди бурычлар тормышка ашырыла? Сүзне балалар иҗат үзәге директоры Хәбиб Рахманова Диләрә Расимовнага бирик. Балалар иҗат үзәге мәгариф линиясе буенча өстәмә белем бирү учреждениесе булып санала. Безнең төп максатыбыз балаларның мәктәптән тыш буш вакытларын кызыксындыргыч һәм файдалы итеп үткәрү булып тора. Күп төрле эш юнәлешләренең берсе һәм иң мөһиме булып түгәрәкләрнең эшчәнлеге санала. Барлыгы иҗат үзәге тарафыннан 66 түгәрәк эшләп килә. Шуларның 35-е сәнгать, 3-се туризм туган якны өйрәнү, 3-се экологик һәм 25-е техник юнәлештәге түгәрәкләр. Бу түгәрәкләргә 990 бала йөри. Түгәрәкләрнең күбесе мәктәп базаларында үткәрелә. Шулай ук ел дәвамында балаларның иҗади сәнгатен үстерү тарафыннан төрле дәрәҗәдәге конкурсларда үткәрелә. Безнең укучыларыбыз бу конкурсларда катнашып, югары нәтиҗәләргә ия булалар. Саба районының үзендә дә республика күләмендәге конкурсларны еш үткәрәбез. Мәсәлән, мөмкинлекләре шикләнгән балалар арасында пневморакета һәм суда модельләр ярышлары үткәрелде. Бу ярышларда күрше районнар да бик теләп катнаштылар. Шулай ук Шәүкәт Биктимеров исемендәге балалар сәнгать театр конкурсында әйтеп китмичә булмый. Агымдагы уку елында бу конкурс 9нчы тапкыр үткәрелде. Һәм бу конкурс вакытында безнең белән Галиаскар Камал артистлары хезмәттәшлек итте. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз тулаем рәвештә яхшы нәтиҗәләргә ирешеп эшләр өчен балалар иҗат үзәгендә барлык мөмкинчелекләр дә тудырылган. Әйдәгез әле дусларым, балалар иҗат үзәгендәге түгәрәкләр белән якыннанрак танышып үтик. Әйе, бик рәхәтләнеп. Мин мәсәлән, Фәрид Габделмәҗитович Абубакиров җитәкчелек иткән вокал түгәрәгенә бик теләп йөрим. Без аның белән мотор итеп җырларга гына түгел, төрле уен коралларын уйнарга, сәхнәдә үз-үзеңне тоту күнекмәләренә дә өйрәнәбез. Yeah.
Гимадиева Зульфия Хамадиновна исә безне яшь модельерлар итеп үстерә. Аның белән без мода серләрен өйрәнәбез. Халкыбызның гореф-гадәтләренә, күңел бизәкләренә нигезләнеп уйлап тапкан модельне тегеп кенә калмыйбыз, үзебез ул киемнәрне зур сәхнәләрдә дә тәкъдим итәбез. Рәсем ясарга яраткан һәр бала Николаева Эльмира Әмировна белән танышырга тиеш, дип саныйм мин. Аның түгәрәгендә рәсем ясау серләренә төшенәбез бит. Гайнетдинова Гөлнара Равильевна безне чын программистлар итеп тәрбияли. Компьютер һәм мин түгәрәгендә төрле программалар белән эшлибез, 3D принтер белән модельләр ясыйбыз, анимацион фильмнар төшерәбез. Кул эшләре остаханәсе түгәрәгендә исә без бәйләргә, шигәргә генә өйрәнеп калмыйча, курчаклар, йомшак уенчыклар ясарга, гиләширование, макраме техникасы серләренә дә өйрәнәбез. Буларның барысына да безне оста куллы Хадиева Гөлнар Рөстәмовна өйрәтә. Безнең хореография түгәрәгенә күрәле син, җитәкчебез Дәүләтшина Альмира Фуатовна белән заманча, эстрада һәм төрле милләт биюләрен өйрәнеп, зур сәхнәләрдә рәхәтләнеп чыгыш ясыйбыз. Төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулыйбыз. Шулай ук быел балалар иҗат үзәгендә яңа юнәлеш, чүлмәкчелек һөнәренә өйрәнү буенча түгәрәк эшли башлады. Түгәрәк җитәкчесе Абдулвакил Рәхимян улы югары категориялы үз эшенең остасы. Балалар анда яратып йөриләр. Так, дошли до донышка, оставляем там, лишь не до конца. И уже начинаем поднимать это все. Вот такой вот столбик. Так раз. Дәресләрдән соң ышып киләбез иҗат үзәгенә. Менә нәкъ шигырьдәгечә. Ашкынабыз һәр шәхсиңа иҗат үзәгем, тик матурлык иркәли безнең күзләрне. Мондадыр җырлаучылар, биючеләр, кул эше осталары, яңа компьютер техникаларында иярли торганнары. Балалар иҗат үзәгендә уку ел дәвамында кызыклы түгәрәкләр, эшчәнлегеннән тыш, район мәктәпләрендә белем алучы укучылар өчен күп төрле кызыклы чаралар, бәйгеләр оештырылып килә бит. Мәсәлән, Шәүкәт Биктимеров исемендәге республик күләм балалар театр сәнгате конкурсын үткәрү инде традициягә керде. Быел ул 10нчы тапкыр конкурс буларак оештырылды һәм Саба, Арча, Питрәч, Теләче, Балташ районнары мәктәпләреннән килгән театр коллективларының чыгышлары тәкъдим ителде. Шулай ук республик күләмендә узучы Бәхет йолдызы, Весенняя выкрутасы бәйгеләре, район күләм алтын башмак конкурсы балаларның яратып катнаша торган бәйгеләре булып тора. Уку елы азагында барлык түгәрәкләр эшчәнлегенә нәтиҗә ясап, күп төрле номинацияләрне үз эченә алган фестиваль, конкурс үткәрелә. Ул республика күләм без бергә балалар халык иҗаты бәйгесе кысаларында уздырыла. Әлбәттә, биючеләрнең, җырчыларның, шигырь осталарының иң сәләтлеләре осталары зона республика этабында катнашу хокукын ала. Быел уку елында иҗат үзәге тарафыннан Талант Фест дип исемләнгән бәйге узды. Анда район мәктәпләрендәге укучылар төрле номинацияләрдә актив катнаштылар. Осталыкларын күрсәттеләр. Беренче яртыйлыкта ирешкән уңышларыбыз белән таныштырып китик инде. Берничә конкурс чарасын үз эченә алган без бергә Татарстан Республикасы халыклары балалар фестивалендә актив катнаштык. Компьютер һәм мин берләшмәсендә шөгыльләнүче укучылар төрле кызыклы бәйгеләрдә катнашып, җиңүче һәм призер булдылар. Иҗат үзәгендәге укытучыларыбыз белән без җәйгендә аерылып тормыйбыз. Җәйге каникулыбызда алар безнең өчен һәрдаим ямьле Саба яр буенда, Олимпия паркында, Сабаның үзәк мәйданында күңелле ярышлар, конкурс бәйгеләр оештырып тордылар.
Шулай ук агымдагы уку елының беренче яртыйлыгында иҗат үзәгендә шөгыльләнүче укучылар өчен төрле төрдәге онлайн марафоннар, рәсем һәм кул эшләре бәйгеләре, аерым тематика буенча интеллектуаль, музыкаль уен ярышлар, квест уеннар кебек күңелле чаралар да оештырылды. Шакыра безне иҗат дөньясы. Иҗат дөньясы тылсым дөньясы. Иҗади күңел, сәләтле күңел. Без бербездә сәләтсез түгел. Иҗат куаныч, иҗат сәгадәт. Иҗат сөйгәнгә без шат, сәламәт. Иҗат үзәгенең күпчелек берләшмәләре район мәктәпләре базасында эшләп килә дип әйтеп узган идек. Бүгенге көндә өстәмә белем бирүнең аерым бер юнәлеше булып техник иҗат белән шөгыльләнү өлкәсе тора. Балалар иҗат үзәге каршында 27 техник иҗат юнәлешендәге түгәрәк эшли. Әйе, робот техникасы һәм интеллектуаль системалар, 3D модельләштерү, ЧПУ белән стандартларда фраза эшләре, медиа сәнгать һәм программалаштыру, конструкцияләү, булар барысы да бүгенге көндә кызу темплар белән алга барышлы юнәлешләр. Уку елы барышында робототехника, авиа, авто, суда модельләштерү ярышларында, күргәзмәләрендә әлеге юнәлеш буенча белем алучы укучылар даими катнашып төрле дәрәҗәдәге җиңүләргә ирешәләр. Мәсәлән, мәктәпләрдә эшләп килүче суда, авиа, автомодельләштерү, робототехника берләшмәләре шундыйлардан. Суда модельләштерү, авиа модельләштерү юнәлешләре буенча балалар өчен ярышлар, укытучылар өчен стажировкалар үткәрү өчен Ишермә кадет мәктәбе һәм Лесхоз урта мәктәбе елда республика һәм зона мәйданчыгы булып тора. Бөтен Россия робототехника олимпиадасында WorldSkill Juniors чемпионатында ЧПУ белән стандартларда фрезер эшләре компетенциясында ел саен Ишермә кадет мәктәбе, Саба гимназиясе, Иштуган урта мәктәбе укучылары уңай нәтиҗә күрсәтәләр. Ә без тапшыруыбызны Нур вокаль ансамбле чыгышы белән дәвам итәбез. Безнең һәр яклап шәхес буларак үсешебезгә балалар хәрәкәте эшчәнлеге дә бик зур йогынты ясый. Бүгенге көндә иҗат үзәге базасында Кояшкай балалар оешмасы һәм район балалар думасы нәтиҗәле эшләп килә. Иҗат үзәге укучыларга өстәмә белем генә биреп калмый.
Ул аларга иҗат һәм җәмгыятькә файдалы хезмәт белән шөгыльләнү өчен майданчык булып тора. Әлеге эш белән районыбыз мәктәпләрендә һәм иҗат үзәге базасында оешкан балалар берлекләре эшли. Ул үз эшенә Татарстан варислары, мәктәпләр думасы, ЮИТ, Юнармия, РДШ, волонтерлар хәрәкәтләрен ала. Районда балалар хәрәкәтен үстерү буенча даими төрле чаралар үткәрелеп тора. Һәр ай саен район балалар думасы активистлары һәм белем бирү учреждениеләренең педагог оештыручылары катнашында утырышлар һәм семинарлар уздырыла. Иң яхшы мәктәп думасы, мәктәп КВН лигасы, ел активы, пионерия туган көне уңаеннан узучы слет кебек чаралар әлеге юнәлешнең төп чаралары. Балалар хәрәкәтенең бер тармагы булган тимурчылык, волонтерлар хәрәкәтенә дә районда ныклы игътибар бирелә. Уку елы дәвамында оештырылган төрле акцияләрдә укучыларыбыз актив катнаша. Мәсәлән, Duracell компаниясе белән берлектә батарейка акциясе кысаларында 200 килограммнан артык батарейка утилизациягә тапшырылды. Ел дәвамында тимурчылар, волонтерлар сугыш һәм тыл ветераннарына, сугыш чоры балаларына, шулай ук авыр хәлдәге гаиләләргә һәм инвалидларга һәрьяклап ярдәм итеп торалар. Диләрә, синең балаханнар проекты турында ишеткәнең бармы? Әлбәттә, беләм мин әлеге кызыклы проект турында. 2019 елның март аеннан районыбыз башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов инициативасы белән районда балаларга һөнәри юнәлеш бирү буенча Саба балаханнар һөнәрләр шәһәрчеге программасы булдырылды. Программаның кураторы булып балалар иҗат үзәге тора. Районның балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм мәктәпләрдә укучылар әлеге программа нигезендә райондагы оешма предприятиеләр базаларында булып, үзләрен төрле өлкәләрдә, профессияләрдә сынап карыйлар. Әлеге программаны реализацияләүгә районның 32 оешмасында 33 станция җәлеп ителде. Әй күңелле җәй көннәре, табигать кышагында, иң күңелле мизгелләр Кояшкай лагеренда. Эх, икшермәгә Кояшкай лагерена барганым искә төшеп китте. Анда ничек күңелле булуын белсәң иде син. Балаларның җәйге ялын файдалы һәм күңелле үткәрү дә игътибар үзәгендә торучы мәсьәлә. Әлеге максатларны тормышка ашыру йөзеннән районның Кояшкай сәламәтләндерү һәм ял лагерен нәтиҗәле эшләп килә. Безнең балалар иҗат үзәге коллективы елда Кояшкай сәламәтләндерү лагерендә үткәрүдә актив катнаша. Алар өстәмә белем бирү педагоглары бар мастер-класслар үткәрә, әйдәманнар туплыйбыз, балалар туплыйбыз һәм чаралар планнары төзибез. Кояшкай сәламәтләндерү лагере безнең эшчәнлеген беренче сменасы 3 июнь көнне башлый. Анда 70 бала ял итәчәк һәм смена техник иҗат юнәлешенә багышланачак. Икенче сменада безнең шулай ук 70 бала ял итә һәм ул заманча мәдәнияткә багышланачак. Өченче сменада безнең 80 бала ял итә һәм безнең андагы балалар спорт юнәлешендә шөгыльләнәчәк. Хәзерге вакытта безнең актлар залында районыбыз укучылары белән Сәләт Саба аланның әйдәманнарының очрашуы бара. Хөрмәтле зәңгәр экраннар каршында утыручы тамашачыларыбыз, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Барлык тамашачыларга шатлык, куаныч телибез һәм алга таба да мондый очрашулар булыр дип ышанып калабыз. Яңа җырлар килә, яңа җырлар белән каршы алыйк гасыр таңнарын. Тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тигез булмаса да озын булсын, üzülмәсен бар юлыбыз. Изге теләк, бәхет, шатлык өстәп, яңгырасын безнең җырларыбыз. Сау булыгыз!